4 миллиона гектар мусорных полигонов. Һәм шүплекләр ел сайын 300 мең гектарга арта диләр. Күз алдына китерү өчен бу Мәскәү белән Санкт-Петербург шәһәрләренең гомуми мәйданы кадәр. Киләчәк буыннар калдыклар астында күмелеп калмасын дисәк, аларны айырып җыю кирәк. Шүпне айырып җыю ул безнең шүплекләрне киметә һәм икенчедән андан файда алып була. Экологияны саклауга өлеш кертер өчен шөпнең дөрес савытка төшүе генә кирәк. Пластик, металл, пыяла, тетрапак савытлары икән кызылга, бүтән калдыкларны янәшәдәгесенә ташлыйсы. Мы можем переработать большую часть тех... Мондай контейнерлар Горький Әмәт урманында гына да 200-дән артык. 2017 елдан башлап аларны барлык Казан ишегалларына урнаштырдылар. Халык та кулланылган батарейка пакетларының зарарын аңлый кебек. Җиргә зыян сала, ниләргә, җанлыкларга, кем урманда яши, шундый нәрсәләргә зыян китерә. Пластмасс бутылкаларны, целлофан пакетларны инде аерым җыябыз, ашамлыкларны аерым. Әйләнә-тирәлеккә сакчыл караш өстәвенә безне яңа футболкалы яки велосипедлы итә. Менә бу стендта шөпнең эшкәрткәндә нинди юллар үтүе күрсәтелгән. Здесь еще есть вот такие вот окошки, их можно потрогать, гранулы, да. Аннары шушы валчыклардан гаҗәеп эшләнмәләр ясарга мөмкин. Әйтик, металл банклардан алюминий савытлар, велосипед кирәк-яраклары, пластик шешәдән кием салым, шешә капкачыннан хәтта скейтборд. Мин хәзер шүпием өстендә утырып торам. Әйе, һич алган түгел, менә бу утыргыч 98%-ка эшкәртелгән пластиктан ясалган. Һәм мондай шезлонглар биредә 10-дән артык шул рәвешле әллә ничә агачны киселүдән саклап калалар. Горький Әмәт урманыннан соңгы 5 айда гына 3 тонна файдалы шүп җыйганнар. Алар бергә эскәмия булып кайтачак. Россия президенты Владимир Путин да калдыкларның 60%-ын эшкәртү кирәклеген әйткән иде. Казанда где-то 10-15% пока. Күп түгел, но менә бу безнең эшнең башыгына президент куйган бурычны без обязательно эшләрбез. Казанны калдыклардан азат итәргә республика хәзер шушы максат белән яши. Аңа ирешү өчен моннан 1 ел элек дөнья күләм билгеле компания белән килешү дә имзаланган иде. Аңа ирешсәк, Россиядә шундый беренче шәһәр булачакбыз. Рәмзилә Афиатуллина, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.